Тапшыруның алдагы котлау сәламен Мәскәү өлкәсе Чехов шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 3 яшьлек матур туган көнен нәни милләттәшебез Рамазан Үмәр улы каршылый. Шушы кыш аенда туган җылы, якты кояшларын, татлы балакайларын бәйрәме белән чын күңелдән яраткан әбисе Мәрьям, әтисе Үмәр, әнисе Гөлсем, абыйсы Салават, абыйсы Усман тормыш иптәше Наибә, балалары Амира һәм Самира котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Улымның гаиләсендә икенче балалары булып оныгым Рамазан туды. Көн арты көннәр үтеп, балабыз бар беренче җиңүләрен яулап 3 яшенә җитте. Шөкер Аллага, татлы алмабыз инде балалар бакчасына да йөри башлады. Күзләрем генә тимәсен. Бик зирәк, акыллы егет булып үсә ул. Аеруча рәсем ясарга ярата, пластилиннан фигуркалар ясарга да тырыша. Шулкадәр йомшак күңелле балабыз, бик хайваннарны сөя. Киленем Гөлсем белән улыма шундый бала бәхете миңа бүләк иткәннәре өчен зур рәхмәт әйтәсем килә. Оныгым Рамазан, син әле күп сүзләремне бәлки аңлап та җиткерә алмассың. Ләкин без сине бик тә яратабыз һәм Алладан сиңа саулык, исәнлек кенә сорыйбыз. Бәхетең ашсын, ташсын, юлыңда начар кешеләр очрамасын. Әтиле, әниле булып үс. Һәрбер адымыңа синекенә куанып кына торыйк. Татлы алмам, улыбызга тулды бүген 3 яше. Үсеп җитеп булсын иде олы хәрефтән кеше. Үзе кичкенә булса да тырыша ярдәм итәргә. Җитә алмаган җиренә дә омтыла ул җитәргә. Карап торып сокланабыз. Я Раббым, үзең сакла. Бар бәла-хазалардан да бер үзең аны якла. Белмәгәне бик аз аның. Барысын отып ала. Безнең йөрәк төрләрендә кадерле булып кала. Шулай гыйнвар аенда киленем Гөлсемнең дә туган көне булып үтте. Аны да чын йөрәктән тәбрик итәбез. Парлы канат кагып, мәхәббәттә, татулыкта яшәсеннәр иде. Оныкларымны әтиле, әниле аякка бастырып, миңа әле оныкчалар да бүләк итсеннәр. Котлы булсын синең туган көнең. Кышкы кояш назлап елмайсын. Булган барча кайгы-борчуларың якты таңда юкка таралсын. Шатлыкларың көннәр сайын артсын, бәхет кәсәң тулып агылсын. Бар максатка да омтылыр өчен күңелеңә дәртең табылсын. Кадерле Рамазанчик, якыннарыңның бар теләкләре дә чынга ашсын. Алдагы җырда бары синең өчен генә яңгырый. Рәхәтләнеп, биеп тыңла әле. Син шатлыкның үзе төселе, йөзләреңә кояш сыйган, гомерләрең булсын озын. Улыкаем улым гынам, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым. Бу тормышта ак һәм кара, гел янәшә атлап бара. Үз бәхетең үз кулыңда, улыкаем үзең кара. Улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың.
сүземне ишет зинһар, бу йөрәгем мәңге шулай. Син дип дибәр, син бит